Исәнмесез, хөрмәтле моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без татар халкының һәм безгә якын булган төрки телле халыкларның милли музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Без бүген безгә күрше булган, төрки телле якын булган Чуваш халкының Шахлыч исемле музыка уен коралы белән танышып китәбез. Шахлыч музыка уен коралы флейта семьялыгына керә һәм ул иң киң кулланыла торган музыка уен коралларының берсе. Гомумән, шахлычка якын музыка уен кораллары һәр халыкта диярлек бар. Мәсәлән, рус халкында мондай уен коралы дудка дип аталса, дудка, сапилка, пыжатка, татар, башкорт халкында ул курай дип йөртелә. Казакларда сыбызгы, мәсәлән, бик күп андый уен кораллары 200-дән артык халык үзләренең милли уен коралы, менә шу тынлы уен коралын атыйлар. Инде әйтергә кирәк, Шахлыч музыка уен коралының үзенчәлекләре дә бар. Әйдәгез әле шушы үзенчәлекләр белән танышып та китик. Инде Шахлыч исемле уен коралының төзелешенә һәм ясалышына килгәндә, һәрбер халыкның үзенчәлеге бар. Инде әйтергә кирәк, уен коралларын ясыйлар якын тирәдә үскән агачлардан, үсемлекләрдән һәм биредә булган материаллардан. Мәсәлән, шахлычны ясый торган булганнар өрәнге агачыннан. Без беләбез, өрәнге агачы эшкәртелү, тиз эшкәртелә, йомшак агач. Шулай ук ясый торган булганнар юкә кайрысыннан. Юкә кайрысы шулай ук үзенчәлекле материал. Инде тагын бер үзенчәлекле материал ул калай, юка калайдан, тимердән ясый торган булганнар. Без беләбез, һәрбер материалның үзенең тембры була һәм уйнау рәвеше дә башка төрле була. Инде әйтергә кирәк, һәрбер музыкант уен коралын, шахлычны үзенә үзе ясый торган булган. Һәрбер музыкантның үзенең ясау алымнары була торган булган. Бигрәк тә яшьләр ясаганнар һәм яшьләр уйнаганнар бу музыка уен коралында. Халык иҗатына килгәндә, бу музыка уен коралында әлбәттә җәй көннәрендә, җәй айларында күбрәк уйный торган булганнар. Ни өчен дигәндә, кыш көне материалын табу шиксез авыр була торган булган. Инде яз кыр эшләре беткәч, күбрәк болыннарда яшьләр куна торган булганнар, кунырга кала торган булганнар. Печән эшләре вакытында кичләрен шушы уен коралы яңгырый торган булган. Урманнарда яңгыраган һәм инде авылда йорт каршында скамбия янында яңгырый торган булган мондый шахлыч музыка уен кораллары. Күбрәк уйнаганнар лирик композицияларны, бию көйләрен уйный торган булганнар, ләкин җырларны сирәк яңгырата торган булганнар Шахлыч исемле музыка уен коралында. Шахлычларның төрләре бик күп. Алар аерыла төрле материаллар белән без карап киттек. Озынлыгы төрле була һәм тавыш уеннары төрле була. Ләкин аларның барысында ике зур төркемгә бүлергә була. Сыбызгысы булган шахлычлар һәм сыбызгысы булмаган ачык флейтлар, ачык шахлычлар. Әйдәгез хәзер карап китик сыбызгысы булган флейтларны, шахлычларны. Димәк, нәрсә ул сыбызгы? Күз алдына китергән физкультура укытучысын. Физкультура укытучысының муйнында һәр вакытта сыбызгы эленеп тора. Ул сызгырып җибәрсә, әллә кайда еракка ишетелеп тора аның тавышы. Менә сыбызгысы булган шахлычлар да шундый принципта. Мондый уен коралларында уйнау җиңел, чөнки сыбызгысы әзер аның. Аннан тавыш чыгара торган, ки уйный торган уеннар да бар. Андый уеннар 2дән алып 7гә кадәр. 2 уемлы шахлычлар, алар обертон уен кораллары ни өчен дигәндә, 2 генә тавыш чыгара торган тәрәзәсе уемы, тавышның рүен көчәйтеп, я киметеп, моның тавышын килергә була, ки уйнарга була. Инде 7 уемлы шахлычлар, димәк, әзер 7 нота, монда төрле бию көйләрендә уйнарга була. Миңа Чувашиядә
Ясна музыка исемле этнофестивальдә булырга насыйп булды һәм Ясна Полян дигән этнокомплекста булырга насыйп булды. Монда инде төрле республикадан, төрле милләт вәкилләре, төрле музыкантлар, этномузыкологлар булды. Һәм иң күренекле музыкантларның берсе ул тарихны өйрәнүче, туган як тарихын өйрәнүче музыкант, музыка уен коралларын ясаучы Николай Андреевич Фомериков. Ул чуваш. Һәм ул чуваш халкының төрле музыка уен коралларында уйный. Хәзер ул безгә ябык шахлычта, сыбызгысы булган шахлычта уйнап күрсәтер. Әйдәгез әле бергәләп тыңлыйк. Менә шундый йомшак һәм матур тавышлы музыка уен коралы шахлыч. Инде әйдәгез хәзер икенче төркемгә кергән шахлычларны карап китик. Икенче төркем ул ачык флейта, сыбызгысы булмаган ачык флейта. Менә әйдәгез әле мин Курай мисалында күрсәтеп китәсем килә. Менә ул шундый кәкер киселешле, очлы башлы киселешле шахлычлар була. Мондый уен коралын иске иренгә териләр дә һәм шулай итеп өреп тавыш чыгаралар. Әйтергә кирәк, мондый принцип бик сирәк очрый, чуваш халкы булдыралар. Мондый бик кызыклы традициялар. Әйтегез әле шулай Николай Андреевич башкаруында мондый ачык флейтаны да тыңлап китик. Ничек сезгә ошадымы? Кайсы тавыш ошады? Беренчесеме, әллә икенчесе күбрәк ошадымы? Миңа икесе дә бик ошады. Әле бу гына түгел, инде хәзер тагын бер шахлычны тыңларга тәкъдим итәм. Бу Том шахлыч дигән уен коралы. Мондый уен коралларын татарларда балчык нәй дип атыйлар. Урысларда һәм Европада акарина буларак билгеле. Шулай ук Николай Андреевич безгә шундый уен коралында уйнап күрсәтер. Әйдәгез тыңлыйбыз. Инде шулай ук бик матур тавышлы, бик матур тембрлы уен коралы. Бүгенгә без сәхифәне төгәллибез, ахырына яклашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.